Җирлеге башлыгы әйтә. Мин Сабан туйны башлаганда әйттем, дүрт тәкә дидем. Берсен Кырбатырына биреп җибәрдек. Шулаймы? Хәзер менә җиңел үлчәү, авыр үлчәү балалар көрәшендә булган ярышны тәмамлап, абсолют батырны билгеләп, аңа дигән бер тәкә бар иде. Хәзер инде өченче тәкәне шушы балалар көрәшендә иң яшь булган көрәшчегә бирерсез дип, Мухаметшин Марат Ул бары бүгенге көндә СВОда, шулай бит? Аның бүләге итеп алып бирергә дип әти-әниләренә кушкан хатын алып килде. Тәкәне алып чыгабыз һәм иң яшь көрәшче менә шушы җегет булган икән. Энем исемен әйт әле, кем? Камил. Камил ди. Камил дигән. Сафин Камил. Әйдә тәкәне алып килик әле, җегетләр. Камил Нуриевичның оныгы икән әле ул. Әтисе дә монда тора. Абсолют батырлыкка билгелибез. Ике үлчәүдәге җегетләр, беренче урынны алучылар. Китмисез, яме?